İki yarını tutaştırışı köpürler. Alар әйтерсеңле, үткәнне бүгенгегә, бүгенгене киләчәккә бәйлисеман. Бу аралар, буыннар бәйләнешедә. Без Саба районының Тимершык авылында. Миша елгасы аркылы салынган әлеге асылмалы басма кунакка җыенган Хантимир нәселе өчен аеруча кадерле. Ата-бабалары нигез салган. Әлеге нәселнең яшь дәвамчылары Хантимирдикеләр шушы шәҗәрәне барлап, буыннарны аклап яшиме? Монысын бергәләп гаилә учагы тапшыруында ачыкларбыз. Хантимирләр нәселенең дәвамчылары Айдар һәм Альбина белән күрешергә дип ниятләдек бүген. Әмма авылга килеп керүгә безне бер гаилә генә түгел, бер юлы әллә ничә гаилә каршы алды. Бу инде безнең Хантимирләр нәселе дип аңладым. Саулармысыз? Исәнсез. Хәлләрегез ничек? Субханалла, сез ничек җыелып бетә алдыгыз шулай, бөтенегез бер көндә? Без бердә. Шундый тату. Шулай тату булырга язсын. Без инде Альбина һәм Айдар гаиләсе белән якыннанрак танышырбыз дигән идек. Тулы бер нәселнең тарихында барларбыз дип өметләнәбез. Альбина, менә сиңа үзебезнең бәләкәй генә күчтәнәшебез икмәгебезне тапшырам. Рәхмәт. Татар телендә иң беренче түгәрәк икмәк торыр, шул түгәрәк икмәк янына бар туганнар җыелыр дип юкка гына әйтмиләр. Һәм инде менә шушы урынга чыгып каршылавыгыз да юкка түгелдер. Юкка түгел. Сәбәбе нәрсә икән? Әллә бу төп нигезме? Бу безнең төп нигезебез, Хантимир бабайның төп нигезе. Хәзерге көндә шушы нигездә минем энем Елнар, аның иптәше Гүзәл гомер итәләр. Әле генә менә энем махсус хәрби операциядән ялга кайтты. Безгә ул бик сөенечле, бик куанычлы мизгел булган икән. Менә бу урамнар, бу авыл безнең өчен бик кадерле дип телефоннан аралашканда әйтеп куйган идегез. Хантимир бабайның 3 малайы, өчесе дә төп нигезләрен урамны таркатмыйча матур итеп нигезләр җиткергәннәр. Хантимир бабабызның чишмәсеннән сулар белән эчеп, матур итеп бергәләшеп, гаилә белән бәйрәм итеп яшәп ятканнар. Туганлык. Беренче карашка гап-гади сүз сыман. Әмма аның көче әйтеп бетергесез. Күзгә күренми торган бер тамырдан булган егет кызларны, абый апаларны, балаларны туплап тора торган нәфис, асыл бер дисбе сыман. Аны без Хантимир нәселендә тәүге күрешүдә үк тыймладык. Бер сөйләшүдән ялт итеп җыелган гаилә әһелләре белән алар өчен кадерле урамнарны әйләндек. Биредәге күп йортларны болтастасы булып танылган бабалары һәм аның уллары салган заманында. Үзләре дә бер тирәдә төпләнгән. Бүген көндә безнең бу төп нигездә яшәүче юк инде. Әтидә, яни дә бакыйлыкта. Шуңа күрә нигезне без ташламаска уйладык. Менә яңарттык. Командаган ул утырткан ярангүлләр менә шулай итеп чәчәк аталар. Кыш көнедәген бер вакыттаган үзләренең чәчәкләрен куймыйлар. Әни гөлләрен, әни нигезен, әти нигезен, әни нигезләрен саклыйбыз. Моның безнең Алтынбаев Миннәрәшит Хантимирнең икенче малаеның төп нигезе була инде. Бу Акчишмә урамындагы инде Хантимирләр төпләнгән тагын бер йорт. Монда кем яши? Безнең Хантимир бабайның 5 баласы булган иде аның. Менә монда Хантимир бабайның иң олы малае Мөхәммәд Нур белән Нурлы Ходай яшәгән нигез бу. Алар да 5 бала үстергәннәр. Менә төп нигездә без Хаҗинур белән икәү яшибез монда. Мөхәммәд Нурның бөтен балалары да авылда яшиләр. Авыл буйлап таралышкан Хантимир нәселе. Тагын бер нигез ул Дания һәм Шаһинур Хантимировларныкы. Айдар 3 туганы белән биредә буй җиткергән, әти-әнисе парлап утырткан алмагачлар ышыгындагы гөлчәчәкле бакчасы булган җыйнак йортка 19 яшьлек Альбина килен булып төшкән. Ничек каршы алдысың, Дания апа? Бал майлар белән йомшак дәрәҗәгә бастырып, барлык булганнан җыелып, бик матур, җылы, кабул итеп 3 көн туй ясадык имәне. Төп нигездән чыгып китүдә бик читен булды. Әкрингә генә күчендә күршедә генә 2 яртлы гына торабыз, кайнанабыз белән бергә. Шуңа күрә киткәндә дә бик читен булды. Хәзердә гел йөрүшеп, кунак булып, ярдәмләшеп яшибез. Аларның ярдәмен гел тыеп торабыз Аллага шөкер. Әти-әнинең фатихасы белән яшьләр
Дәү әнинең өйе янәшәсендә яңасын җиткергәннәр. Бер ишек алдында ике йорт. Булай тормыш итүе бигрәк тә күңелле ди үзләре. Bir ишек алдында яшисең икән менә Айдар аның белән. Әйе, bir ишек алдында, Аллаһа шөкер. Каршы килмәдеңме соң алар монда йорт тергезәбез дигәч? Коя, килеп коя. Рәхмәттән бүтән bir сүз юк балаларыма. Камил, акыллы, тәртипле бит алар, Аллаһа шөкер. Ул итә беләләр, кешене итә беләләр. Аллаһа шөкер, бик рәхәттә яшим. Үскән вакытларым, бик авыр вакытларым булды. Авыр сугыш елларында үстен инде без ипи сарайлары күрергә тимер, шушы ипине бер туйганчы ашасам, үлсәм дә үкенмәсем ди торган идем. Бәхетле оныклар. Агабиләреннән күпме гыйбрәтле нәсихәт алып үсә бу буын. Ә гыйбрәт алырлык вакыйгалар шактый әлеге нәселдә. Аянышлы мизгелләре дә, күперләрне күперләргә тоташтыручы сөенечлеләре дә. Альбина белән Айдарның мәхәббәт тарихлары гына ни тора. Айдар, Альбина, без сезнең өчен бик тә истәлекле чишмә буенда. Нәрсәсе белән истәлекле икән ул чишмә? Альбина белән очрашып йөри башлагач та, безнең очрашу урыны шушы чишмә иде. Шушында очрашып, без кичләрне бергә үткәрәдек матур итеп. Әйе, 2004 елда Айдар 11 сыйныфта укыйдыр ул вакыттаймы? Мин әле 8-нче генә бетергән кыз. Безнең Түбәнеч урамда кунакка сабадан кайтып бергән чакларым клуб яныннан әйләнеп, шушы яклардан бергәләшеп, су буйлатып кайтайык. Су буенда чишмә тавышында серләребезне, сүзләребезне бергәләп сөйләшә идек. Инде танышкан вакытларында искә алыйк әле шушы чишмә буена килгәнбез икән инде. Беренче күрешкән вакытны. Яңа ел бәйрәмнәрендә Альбина сәхнәгә менеп җырлаганны күрдем дә мин. Ул вакытта без таныш түгел. Бу кыз минем хатыным булса иде дип теләп куйган идем. Май айында концерт куйдык клубта. Шунда Альбина да җырлады. Шуннан күреп, чакырганнар иде җырлады. Очрашып, танышып, шуннан йөри башладык. Әйе. Әле ул танышу анда шундый кызык килеп чыкты. Чәчимдә сәхнәгә барганда теге чәч куябыз, матриты бантиклар куябыз бит инде. Шул бантигымны бер егет алып китте. Чәчим таралды да, чәчим таралгач битләрем кып-кызыл булып чыкты инде. Ничәптер күзем Айдарга төште. Айдар миңа бер менә шулай иттереп карады. Һаман да шулай итеп караган шикелле, бер дә үзгәрмәде карашыңны. Шул заколканы алып бирде дә, менә шайтып кулларымнан әкрен генә җибәрде кулны. Менә. Шуннан соң инде ничектер үзеннән үзе, бит инде барып яшьрәк, юл буе уйлап кайттым инде мен апайларга иереп, аннан соң әкренгә уңга хәтле генә булса да чыгасы килә капка төбенә клубларга чыгып, Айдар белән шайтып азатыша башлады Айдар. 14 яшьлек кыз инде. Беренче мәхәббәт инде. Миңа 17, аңа 14. Әмәре чыгарылыш вакытында 11 классны бетерә иде инде, ул вакытта открытка бирәсе килә. Алай ул бүләкләр бирүше юк. Шул бәләкәй генә открытка алдым, 3 сум йомыс инде шул соңгы кыңгырау белән дип матур итеп язылган. Менә кулына бирегә уялам. Ничек кенә бирәсе дип саубуллашканда соры төстә костюмы бар иде. Шул костюмны кесәсенә салып, йөгереп киттем инде. Сакланамыз ул открытка. Саклана. Сакланган әйберләре күп булган кияүгә чыккач та без 5 елга якын йөрдек. Айдар киләле монда ди. Шакырып кертте, кияүгә килдем бит инде беренче көнендә үк шул урын җәйгәндә каралды ди. Ырмаулы такталы ул вакытта бүленгән. Ырмауның буена шул 5 ел буена менә минем әйберләремне тезгән. Пута калган, каядыр тарак калган, менә шуларны шыпырт кына җигеп барып коллекция ясаган. Яратуы көчле булган. Каралды, күтәрелеп карагач, югалган каяшларның кая икәнен сонда белдегәннәр. Мәхәббәт көчле булган. Беренче бүләкләре дә, самими хисләре дә Альбинасы бөтен барлыгы белән кадерле ир егеткә. Тормышлары шулай хисләргә уралып, җайлы гына бара икән дип уйлап куйгансыздыр. Юк шул. Альбинаның юка иңнәренә күпме сынаулар төшеп, карашына тирән мәгънә сыйган Айдарның кичкәннәрен бар нечкәлекләре белән барласаң, күзгә яшьләр килә. Әле балалыктан чыгып та бетмәгән яшьләрнең кавышырбыз дигән якты уйларын яман шир дигәнең шәлпәрәмә китерә яза. Хисләр сынала.
айдары гына исән булсын дип күз яшьләре аша сораганы кабул була яшь кызның. Аллаһ Тәгалә бик кудрәтле, илаһи, шулай бит безне инде ул төрлечә сынап карады. Мине дип әйтмим, тормыш иптәшем Айдарны. Ширин дә бирде, малын да бирде, барысын да бирде. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә менә шулай итеп бергәләшеп басып тора алганыбызга без бик шат. Сау сәламәт булып, әле алга таба да 4 сабыебызны үстерергә язсын дип телим. Иң беренче таянычым Аллаһ Тәгалә. Аннан соң минем гаиләм, Альбина, әни, туганнар. Әбинең дуалары безне һәр вакыт авыр мизгилләрдән йылып алып, гел яктылыкка алып чыга. Менә Айдар әйткәч исемә төшеп тора, менә кулларымнан тоткач тайма Айдар йөргән вакытта авырта башлаган иде инде ул вакытта авырткан чаклары әби күз тимәсенә аңа белезик ясап биргән шундый матур резинкалардан мәрҗәннәр, бисерләр белән миләшләр табып инде. Йөри башлаганыбызны белгәч, үзе генә йөрмәсен әле дип, Гөлҗиһан әбиебез миңа да шул белезикне күз тимәскә дип ясап бирде. Аны мончага кергәндә генә салышы, ул зурайып бетә, аны тарайтып, ул чәч резинкасыннан гына булса да ихлас тегелгән. Мин шул вакытта ук инде шушы гаиләгә җылылык, менә иңген гаиләгә барып кирсәм, менә ничек күңелле матур яшәр идек дип Худайдан үземдә сорадым. Балаларны üçte балалы гаиләдә тәрбияләү бик гади генә түгел бит, һәрберсенең үз холкы дип әйтәбез. Күбрәк кайсыгыз катырак? Кырт итеп сүзне кайсыгыз әйтә? Әйткәндә икебез дә әйтәбез. Ул әйткәндә мин йомшаграк булам, мин әйткәндә Альбина йомшаграк. Безнең кызларыбызга Булат күбрәк инде безнең әтисе кызларын якын әйтеп, барыбер дагы кызларча мин инде улым әле берсе кичкенә, берсе инде үзем белән киңәшләшерлек 9нчы сыйныфта укый. Күбрәк кайсы бер вакыт аның белән фикерләшәм. Төп ахыргы сүзне әтиегез шулай дип әйтте. Әтиегез хәзер кайтып җитә дигән сүзне әтиләрен истинлек чыгарам. Айдарның сүзе йортта да үтемле. Үзе хезмәт куйган Тимершык мәдәният йортында да төпле фикерен хөрмәт итәләр. Альбина исә тәрбияче булып эшләсә дә, күңеле белән һаман тәүге күрешкән чакларындагыча сәхнәгә тартыла. Аралаша торгач, аз сүзле Айдарның бик иҗади кеше булуы ачыкланды. Калыбында йөрткән уйларын шигъри юлларга да сала икән. Ташу, урамнардан, басулардан көчкә тулып, ярсы елга, дулы елга, барсы бергә бер күч булып. Аксын сулар, үзе белән алып китсен мәшәкатьне. Начарлыкны алып китсен, калдырсын ул тик бәхетне. Иҗади куәс һәр нәрсәнең яхшы ягын гына күрергә омтылу. Бу сыйфатлар тәрбия белән бирелгән. Үзләренең балаларын үстергәндә дә әти-яни, әби-бабайларының күркәм гамәл белән уелган өлгеләренә таяналар. Балалар тәрбиясендә төп 3 принцип. Хезмәт сөяргә, улларны хөрмәттәргә һәм дус туганнарыңны хөрмәттәргә кирәк. Иң кирәклесе мәрхәмәтле йөрәкле була белүдер. Әгәр дә кешелекле булсаң, кайда да син югалмыйсың. Инде дөньяга төрле кешеләр бар, төрле фикерле кешеләр бар. Шул дөньяда матур итеп үзеңне мәрхәмәтле итеп күрсәтсәң, иң кирәге шулдыр дип уйлыйм. Улы йөрәкле бул. Олы йөрәк, ачык күңел Хантимерникеләрнең
олысы кешесенә хас. Айдарның дәвәнисе кебек якын иткән Финниса апалары яшәгән йортка да шушы нәселдәгечә кунакчыллык, мәрхәмәтлелек, матурлыкка тартылу капка төпләреннән күренә. Хантимер бабабызның исән сау кызы белән күрешми булмый дип, анда да сугылырга ниятләдек. Хантимер нәселен киң ябалдашлы имән белән тиңлибез икән. Аның бер тармагы кызы Финниса апа. Менә шушы киң тармакның берсе дип әйтик, бер яфрагы дип әйтик. Шушы нигезгә килен булып төшкәнсез. Шулаймы? Әйдә, әтиегез нинди иде? Сөйләгез әле. Әти бик тырышкы кеше. Авылда аның юк балта сапмаган йорты юк. Бездән әтидән үрнәк алып эшләдек. Печәндә саптык, томатында кистек, урманда кистек. Эшләп яшәдек. Эшләргә өйрәтте, эшләдек. Халкы белән нинди ирек кеше иде? Бик әйбәт тордылар, әтидән әни бик әйбәт тату яшәделәр. Без дә шулардан үрнәк алып яшәйбез. Аллага шөкер. Менә Хантимернекеләр шул кадәр бердәм. Бу бердәмлекнең сире нидә икән? Әти белән апый бергәләп кеше саен бора-бора балта чабып эшләгән кешеләр. Эшләгәндә дә бергә, бәйрәм иткәндә дә бергә. Әйе, ашаганда да бергә булды, эшләгәндә дә бергә булды. Әни дә шундый тәртипле кеше булды, әни дә әтигә ирек куеп яшәде. Берсе ярдәмләшеп, берсеннән берсе чыкмады. Туганнарыгызның балалары, оныклары сезнең янга керәме соң? Керәләр, гел бер хәлне белешеп торалар. Керәләр, рәхмәт яусын аларга. Туганчылыклы элемтәләр дәвам итә. Туганчылыклы элемтәләр дәвам итә. Шәҗәрәдәге асыл дисбеләр. Өлкәннәрнең зирәк фикерләре бүген инде балалар аша аларның сабыйларына күчә. Альбина, менә бик матур нигезгә килен булып төшкәнсең, үз нигезегезне коргансыз. Килен кайнана мөнәсәбәтләре башка чыккач, ничек дәвам итте? Килгән вакытта ук үземнең әнием шикелле үк якын кеше булыр дип өметләнеп, инде үзебезнең авылда, мин инде кунак кызы булсам да, Тимершикка кайтып йөргәч, булачак кайнанамны белә идем. Шуңа күрә ул да мине җылы кабул итте. Мин дә икебезнең дә әйтәләр бит әле, духлары бер төрле дип, җаннары бер төрле дип. Икебез дә шундый кызу, тиз-тизне эшләүчеләр име кызым. Икебез дә уртак фикергә килеп, иң кирәге килен кайнана мөнәсәбәтендә ул олыларның сүзендә колак салылдыр. Менә без нигезгә чыккачта бер сүзне кабатламыйча, бер-беребезгә начар сүзләр әйтмичә яшәдек, Аллага шөкер, моңа кадәр киңәшләрен тыңладык, әти белән әнинең ярдәмен тоеп яшәдек. Әле ике кайнана дисәк тә була. Әйе, юк, әби кайнана булмады. Әби безнең яклаучыбыз булып торды, Гөлҗихан әби. Ул инде яшьләр булгач безгә инде балакайларым юклый, алардай вакытта юклагыз, эшләр вакытта эшләгез дип гел өндәп торды. Менә табыннар корганда да иң беренче ризыгымны менә кызыбыз, балаларыбыз белән әле бергәләп пешерәбез дә, иң беренче балаларның дагын аларга хөрмәте булсын дип, аларга тәлинкә белән име кызым биреп кертәбез име кызым. Нинди ул синең әбиең? Сөйләле безгә дә. Нәрсәләр пешерә ул безгә? Син нәрсәсен ашырга ятасың әле аны? Кош телесен. Әйе, кош телесен. Әле бер көнне генә нишләдегез сез әбиең белән? Кош телесен. Әйе, бергәләшеп, әйе. Кайнана белән сүзгә килгән шакларда Айдар ничек кили араларны? Әллә бөтенләй кысылмыймы сезгә? Ул килешмәгән шаклар юктыр инде, ул белми дә кала. Ул белми дә кала, кысылмый да, һәр кешегә үзенеке якын дигәндәй. Инде без үзебезчә сүзләшмичә матур итеп яшәргә тырышабыз, әни белә. Альбина якыннарының һәр кайсы белән татулыкны саклый. Үз әнисе Альмира белән бер туган сеңлесе Гөлназ бу очрашуга килеп өлгермәсәләр дә, аларны яратканы, кадерле кешеләре турында сөйләвеннән үк күренә. Кызлары Алисәнең дә командалары белән Җөмһүрият данын яклап спорт ярышларына барган чагы туры килде. Табын тирәли бераз күңел китек сыман. Барысы бергә уйдагыча җыела алмадылар ди хуҗабикә. Шулайда уллары Гадел, Нариман, кызлары Нәргизә, Айдарның бер туган апасы Айгел, җизнәсе, энесе Айзат, килендәше Оля, әтисе Мөбәрәкҗан, туган апасы Гөлфәндә улы Фәвис белән
ак аби тирәли җайлап кына урнаштык. Сөйләшәбез икән без татулык турында. Татулыкның нигезендә нәрсә икән? Әйдә, Дания апа, синнән башлыйк әле. Бер-береңне аңлап, санап, бер-береңә юл куеп яшәүдер. Теге гел мин булдырам дип кычкырып, торугына да батмый. Кайбер вакыт эндәшмичә калу бик әйбәт булып чыга. Хезмәт ярату, дөньяның кая барган аңлау, бөтен нәрсәне дә күтәреп бара торган ихтияр кеше кирәк. Төрле хәлдә калдыгында да. Нәх, кохшамый торган нигез шунда була торгандыр. Үскән вакытта әти-әниләрегез нинди иде алар? Әни бүгенге көндә нинди? Ул электә шундый иде. Ул безнең гомер буе балалар бакчасында тәрбияче булып эшләде. Без әни бакчада эшләгән вакытта шунда аның белән бергә садикка йөреп үстек. Садикта да тәрбияче иде, өйдә дә инде без 4 бала булгач, әс түгел бит инде. 4 бала шунда өйдә тәрбияче булды. Әтиебез мәрхүм инде. Ул усал кеше түгел иде. Ләкин аның күз карашы бик усал иде. Теле белән бер сүз әйтмәсә дә, без аның күзенә карап куркып тора идек. Әни дә безне гел әтиегез нәрсә әйтер? Әтиегездән сорамыйча эшләмәгез, сорамыйча бер җиргә атлап, бер адым да атламагыз. Исәнме дип кайтыгыз, сау бул дип чыгып китегез. Шундый сүзләр белән безне әни белән әти тәрбияләп үстерделәр. Һәм инде безнең гаиләдә иң мөһиме хезмәт булды. Без күршеләр балалар уйнаганда да бездә эш инде. Эш бүленгән. Әйе. Менә ир туганнан да сорыйк әле. Үпкәләшкән чаклар буладыр яме үскән вакытта. Туганнар белән. Була инде ансызлан түгел. Мин бәләкәй булгач мине гел күпкәләтәләр иде. Ничек татуланыша идегез? Уен көлке белән. Уен көлкегә барайык бөтен нәрсәне. Сыңга алып булмады. Мөбәрәкҗан абый, менә Альбина белән аралашкач, мин аны хәтта бу нәселнең дөрестән дә килене генә микән дигән фикер туды миндә. Чөнки үз кызлары кебек аны бөтенесе яратканын да аңладым. Һәм үзе дә ул шулкадәр ихлас итеп аралаша туганнары белән. Менә шундый баланы, шундый киленне, шундый хәләл җифетен ничек итеп үстерергә икән гаиләдә кыз баланы? Гаиләгә ярап иттереп үстергә кирәк инде. Хатын кыз буларак, ир хатыны буларак тормышны алып барырлык итеп. Ике кыз үстергәнсез бит инде сез. Икесен дә шулай тәрбияләдегезме? Икесен дә шулай тәрбияләдек. Киленнең бит инде аның төрле вакыты була. Кайнанадан сорыйк әле. Килешмәгән вакытларыгызда нишлисез? Без инде бик теге 30-40 ел яшәмәдек, 2 генә ел яшәп калдык. Аннары башка чыгарга туры килде бит инде. Андый эшләр булмады бугай бездә. Аларга җитә алмадык бугайбыз. Субханалла, субханалла. Хәзер булмыймы соң андый әйткәләшкән вакытлар? Юк. Хәзер күз күрми, колагы ишетми. Хәзер ярамый. Күз күрми, колак ишетми торган хәлләр кияү өчендә бар микән бу гаиләдә? Кияүдән дә сорыйк әле. Мин нәрсә әйтим? Ничек бар шулай инде? Без бик тату яшәйбез. Мин үзем дәгән теге бу гаилә белән гаилә учагы башлап җибәргәнгә бер дә үкенмим. Гаилә учагын һәркем үзенчә күзаллый. Хан Тимер нәселендәгеләр, Хан Тимерникеләр ничегрәк күзаллый икән гаилә учагын? Гаилә учагы бер-беренә хөрмәт итеп, бер фикер белән яшәү, балалар дип, туганнар дип янып киеп яшәү минемчә. Гадел. Үзебезнең гаилә. Шып-шын гаилә учагы шул инде. Иң беренче барыбер да хис булырга тиештер дип уйлыйм. Беренче хисләреңне таянып, инде хисләреңне ныклыгына ышангач, гашыйкның хислекне, гашыйклыгына ышанганнан соңына, бер-береңә ышанычың туганнан соңына, шушындый гаиләне корып, шушы гаилә учагын кабызып, менә шуны әкрен генә сүндермичә, өскә күтәрмичә ялкыннарын матур итеп яшәү гаилә учагыдыр дип уйлыйм. Беренче мәхәббәт адәм баласының күңелендә гомер буе саклана. Һәм ул бик еш кына үкенечле була диләр.
Хантимир белән Махрубикә һәм аларның 3нче буын дәвамчылары Альбина Айдар гаиләсендә шушы таллар шаһит булган хисләр гаилә дигән бишек үрелүгә сәбәпче булган. Без моңа бүгенге тапшыруыбызда инандык. Киләсе гаилә учаклары нинди булыр? Нинди юллар, нинди күперләр тоташтырыр безне? Вакыт күрсәтер.